Сәлем тынғы білмеше, гел бізні қарап барған мұхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүгін 30 март. Тапшыруны башлап, бірінші сәлемні Самара шәһәренә юллыйбыз. Орта Терешка авылында туып үскән. Бүгінгі көндә Самара шәһәрендә гомер итүче Абдраев Марс Шәүкәтович март айының соңгы көннәрендә матур туган көнен каршы алды. Бүген бәйрәм иткән көнендә аны ихластан, якыннары, Сызрань шәһәреннән апасы Лилия Шәүкәтовна, тормыш иптәше Ринат Рафикович, балалары Лиана һәм Мәрьям, әти-әнисе Камила Касымовна һәм Шәүкәт Зарифуллович, тормыш иптәше Эльвира, балалары Ралина һәм Азалия котлыйлар. Безнең якыныбыз искиткеч табигатьле Урта Терешка авылында туып үсә. 2001 елны мәктәпне тәмамлап, Сызрань шәһәренең политехнический техникумына укырга керә. Соңыннан ил алдындагы бурычын, хәрби хезмәтен Пермь шәһәрендә намуслы үтәп кайта. Бүгенге көндә инде өйләнеп, сөекле хатыны белән 2 матур баласын тәрбияләп үстерәләр. Кадерле энебез, абыебыз, улыбыз, тормыш иптәшем һәм әтиебез. Рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Син әле көч җыеп, шын ир атлар җитлегеп килә торган мәлеңә җитәсең. Яшь булуыңа карамастан, син дөньяны бик тирәнтен аңлыйсың. Якыннарыңа бик җылы мөнәсәбәт белән яшисең. Бу алга таба да шулай булсын. Гаилә ушагың сүнмәсен, сүрелмәсен. Якыннарың гел сине шатландырып яшәсеннәр. Бүген безнең якыныбыз туган көнен каршылый. Килеп җиттек бәйрәменә бар киртәләр аркылы. Йөрәгебезнең түрендә зур бер урын аласың. Безнең өчен иң кадерле булып һәр чак каласың. Бәхетләрең ашсын, ташсын, зарланмыйча гел яшә. Сөйгән хатын, балаларың һәр чак булсын янәшә. Авылга да ешрак кайт, без бит нык сагынабыз. Тиздән килер улым диеп, тәрәзгә ашкынабыз. Бәйрәмнәрең котлы булсын, бөтен дөнья елмайсын. Синең хакың, хөрмәтеңә матур җырлар җырлансын. Кадерле Марс Шәүкәтович, туган якларыгыздан матур бәйрәм сәламе сезгә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Min senin tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarda küngül, senin bilen jingil, tuğan buluğa şirahat yaşarga. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Haller belişmese yüreğerini bilmeyim işlerge. Yar yale sin bar, yar yale min bar, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak kuruşmesek, haller belişmesek yüreğerini bilmeyim işlerge. Minim teregin, min senin teregin. Yaşarsak da türlü tübekte. Gül şeşegin kıya, jimirle kıya. Tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yale sin bar, yar yale min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmese, haller bölüşmese, yüreğerini bilmeyim nişlerge.
яли мин бар нихал туганым дип дәшәргә Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим эшләргә. Яры яли, син бар, яры яли, мин бар, ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни bilmim işlerge Uzak uğraşmasak, haller bilişmesek Yürek erini bilmim nişlerge Җылы котлауларны без Мәскәү шәһәренә юллыйбыз. Иске Булатка бистәсендә туып үсеп, хәзер Мәскәүдә гомер итүче Фәридә Бибирякшевна Молюкованың бүген килгән 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән бер туган апасы Халидә Бибирякшевна, тормыш иптәше Шахид Каюмович, кызлары Гөлнара, Дания, кияве Айрат, оныклары Диана һәм Айгөл ихластан котлыйлар. Бер карында яткан апа-сеңелнең ни кадәр көчле булганын һәм җан, кан белән бәйләнешен аңлатып та бетерә алмаслык. Минем дә бәхетемә кадерле кешем, сөекле сеңелем бар. Ярты җаным, сердәшем, ярдәмчем, авырлыкларда таянышым, шатлыкларны бүлешүчем син ул Фәридә. Менә синең матур юбилеең. Бу бәйрәмеңдә ихластан сиңа бәхет телибез. Эшендә уңышлар һәм җиңеллек булсын. Саулыгың синең нык булсын. Туган якларга ешрак кайтып, аралашып яшәргә насыйп булсын. Бел, ниләр генә булмасын, без сине нык сагынып, хөрмәт итеп һәм яратып яшибез. Кадерлемнең юбилее булсын бәйрәм түгелме? Бәйрәмнәрнең дә бәйрәме, нык җылыта күңелне. 55 тулды менә. Каярада вакыт узган, балачакның сурәтләре альбом эчендә тузган. Үсеп җиттек, әкрен генә картаярга өлгердек. Күпме шатлык, кайгыларын бергәләшеп кичердек. Алда безнең гомерләрне көтә бик матур чагы. Бәхет, шатлык, уңышлары, сөенеш көтә тагы. Уфтанма карап борылып узган гомерләреңә. Риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Котлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Кадерле Фәридә Бибирякшевна, бер туган апагыз Халидә Бибирякшевна, тормыш иптәше Шахид Каюмович, кызлары Гөлнара, Дания, кияве Айрат, оныклары Диана һәм Айгөлнең теләкләренә без дә чын йөрәктән кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Бәхет шатлыкларга күнде язмыш мин бит сине, белгәне күптәннән бергә үрдек, сүтелмәслек итеп туганлык җепләрен гөлләрдән. Икәүбез бит көчле икәү булганда, без бит икәү якын туганда, син сеңеле кеше миңа бу җирдән. Апам диеп дәшәм бит миндә, шатлыкларда уртак кайгыларда, бәхетле без икәү булганда, икәүбез
дәшем бит миндә. Шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетле без икәү булганда. Миңа бәхет бүләк иткән тормыш ярый җиргә, нәфсине тугансың язмышыма. Чиксез рәхмәтләрем, син сердәшем, дустым, туганым. Икәүбез бит көчле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңеле кеше миңа бу җирдән, бабам диеп дәшем бит миндә. Шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетле без икәү булганда. Җырлар моңнар безне нык бәйләгән бер теләкләр, уйлар хыяллар очар өчен. Бәхет күкләрендә чын дуслыктан канаты куйганнар. Икәүбез бит көчле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңеле кеше миңа бу җирдән, бабам диеп дәшем бит миндә. Шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетле без икәү булганда. Бәхетле без икәү булганда. Икәүбез бит көчле икәү булганда, без бит икәү якын туганда. Син сеңеле кеше миңа бу җирдән, бабам диеп дәшем бит миндә. Шатлыкларда, уртак кайгыларда, бәхетле без икәү булганда. Бәхетле без икәү булганда. Дәвам итәбез. Безнең почтабызда Ерак Мәскәү шәһәреннән килгән котлау хаты бар. Безнең тугрылыклы, яраткан тамашачыбыз Мордахович Эльмира Абдулхаевна, уллары Альберт һәм Азат, шулай ук Светлана Гаязовна үзләренең якын дуслары, сыйныфташлары Малюкова Фәридә Бибиряхшевнаны бүген 30 мартта каршы алган матур 55 яшьлек юбилее белән котларга булдылар. Әй бу гомер үтә, китә, сизелми дә. Менә инде 10 ел безнең дустыбыз Мәскәү шәһәрендә яши. Туган яклардан еракка китеп торсак та, безнең нык, өзелмәслек дуслык җипләре бар, Аллага шөкер. Белмим, нинди җүләр һәм бәхетсез кеше уйлап чыгарган булгандыр хатын-кызлар арасында дуслык була алмый дигән сүзләрне. Без моның турыдан-туры, капма-каршы фикеренең дәлиле. Менә инде дистәләгән еллар без аның белән дус булып, аралашып, кайгы шатлыкларны бүлешеп, уңышларыбызга куанышып, матур гомер итәбез. Без аралашуыбыздан файда эзләмибез һәм мөнәсәбәтебездә кара көнләшүгә дә урын юк. Шулай итеп туган көнеңдә аяз күк сиңа сәламәтлек багыны бүләк итсен. 100 яшеңә җитәрлек, язмыш гел дөрес юлда гына йөртсен. Дустыбыз, без синең ел саен туган көннәреңне үткәрәбез, ә син елдан-ел яшәрә барасың. Син мин белгән кешеләр арасыннан иң якты күңеллесе, өстәвенә иң матуры да. Кайчан минем кайгым йөрәгемдә, мин сиңа барам. Шатлык белән уртаклашырга теләсәм, мин сиңа барам. Әгәр миңа киңәш кирәксә дә, мин сиңа барам. Һәм һәр вакыт ни теләгәнемне синдә табам. Син минем белән бергә моңсуланасың.
Кирәк чакта сүзең белән дә, эшең белән дә ярдәм итәсең. Синең белән барысы да яңа төскә чума, яңа мәгънә барлыкка китерә. Туган көнең белән сине, кадерле дустым. Безнең дуслык еллары синең йөрәгеңә дәрт өстәп, күңелеңә яшьлек яме өстәсен. Синең яныңда гел яхшы кешеләр генә була ала, чөнки син үзең дә шуларның берсе. Син гел матурлыкка омтыласың, шуңа күрә тирә-юнеңне чәчкә гөлләргә күмәсең. Минем теләгем шундый ук, матур булып, мәңге кал. Ә бүген бәйрәмең көнендә бар эш мәшәкатьләреңне онытып ялый. Әй дускаем, аксын да аксын гомер, өметләр шартлап сынсын, күзләргә яшьләр тулсын, егылган чаклар булсын, сыгылган чаклар булсын, сирәк-мирәк баш очыннан бәхет кышлары уссын. Күзләре җанны этсендә, салкын кышлары кытсын, гөнаһлар сулга борсыннар, ялгышлар ашыктырсын. Тик гомер шулай уссын, хәтта безнең хаталарга кешеләр гашык булсын. Кадерле Фәридә Бибриякшевна, дустыгыз Эльмира, уллары Альберт һәм Азат, шулай ук Светлана Гаязовнаның теләкләре чынга ашсын. Матур 55 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Ә әлеге җыр туган якларыгыздан җылы язгы сәлам булып котлап иссен. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм, саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда тели изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.
Тагын бер матур котлау хаты Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылыннан килде. Бүген үзенең туган көнен яраткан тормыш иптәше, сөекле әнием Лилия Ишкиняева каршылый дип язалар тормыш иптәше Рөстәм Рафикович һәм кызы Региночка. Яратканым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына узсын иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның җаным үз законы. Таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа сөйгән ярым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда, якын җаннар булып, яратып. Алтыным минем, кабат туган көнең килеп җитте. Без кызым белән бу бәйрәмеңне бик яратабыз, чөнки бу көнне син тугансың. Киләчәктә дә сиңа саулыктан аерылмыйча, шулай безне шатландырып, бәхетле итеп, матур гына, тату гына гомер итик. Яратам дип сине кабатлыймын, арман сүзләрне әйтергә. Насыйп итсен иде икәү бергә алтын туйга барып җитәргә. Буладыр ул аңлашмаган чаклар, яшь йөрәкләр алар бик кызу. Ләкин шушы ыгы-зыгылыкта тыелмыйдыр гомерләр узу. Балабызга бәхет бүләк итеп, татулыкта гына яшиек. Гомерләрнең матур чакларында әйдә икән, бергә яшниек. Кадерле Лилия, матур туган көнегез бәхетле итеп узсын. Без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм матур җыр махсус сезгә юллыйбыз. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратамын, яратам сезсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сезсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшиямны күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сезсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сезсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Синең янда гына балкып, яши алам гел көлеп. Бергә яккан мәхәббәттә яшигәле гөр килеп. Яратамын, яратамын, яратам сезсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, Яратамын, яратам сүзсез генә. мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сүзсез генә, яратам сине генә.
Sağbullашырга да узакка туры килми, дуслар. Иртәгә Алла бирсә, кабат күрешербез. Ә бүгенгегә тәмам. Пока-пока.